тагын бер чыгыш. Без инде бүген беренче тапкыр искә алган Ачык университет турында. Безгә Ленария сөйләячәк. Ленария Муслимова. Сезгә аерым таныштырып тору кирәк микән? Ленарияны барыбыз да белә дип саныйм. Бөтен дөнья татар яшьләре форумының рәисе, яки без рәисәсе дибезме, хәзер белмим. Бик күп татар проектлары буенча чыгыш ясый алыр иде, чөнки форумның проектлары җитәрлек. Әмма без бүген Ленарияны Ачык университет турында сөйләргә чакырдык, чөнки бу безнең темабызга бүген бик туры килә. Ленария, иде сиңа сүз. Бер секунд дип аңладым. Ярый, тагын бер хат исегезгә төшерәм. Бүгенге чыгышлар YouTube'та булачак. YouTube каналында һәрбер спикерның чыгышын аерым бер видео буларак эләчәкбез, ала берсә. Сылтамалар менә бу порталлар берлегенең Telegram каналында һәм безнең Telegram чатларда булачак. Кемнәр чатта юк, кемнәр каналны белми, зинһар языгыз нигә, комментарийларга барыгызны да кушарбыз. Ленарияның эше тыгыз, чөнки форум шу көннәрдә булачак, 26 апрельдә булачак, Мин татарча сөйләшәм акциясен әзерләнә. Без моны бик яхшы аңлыйбыз. Чыгыш ясарга риза булган өчен әле бик зур рәхмәт. Telegram чатының сылтамасын Рауил әфәнде комментарийларга салды. Так. Интернет ресурсларын да кабатлады. YouTube канал аны иң соңгы сылтама. Шуңа языла аласыз. Узган конференциянең чыгышларын да шунда күрергә була. Бу конференцияны беренче көнне монтажларыбыз. Ленария, әйдә хәзер сиңа сүз бирәм. Бүген Казан Квест уены булды. Казанда мәктәпләр, районнар, бүтән балалар җыелды. Шуңа күрә шулай тыгызрак. Миңа монда сораулар да җибәрделәр. Әллә нинди конкретно гына сөйләп чыгам, име? Монда конкретно гына бүтән сарыгандыр инде. Ачык университет турында. Карагыз, Ачык университет иң беренче сүзе аның ачык, име? Шуңа күрә аның шуннан башлыйк. Ул махсус методларда куллана алырлык, шундый ресурс. Мәсәлән, кеше хәзер бераз фикеремне җыям да, башка темага юнәлеп киттем. Гомумән мин бу теманы мөмкинлекләр һәм социаль мобильлек тигезлеген арттыру ысулы буларак дип алдым. Это, то есть, про социальную мобильность. Бер 7-8 ел элек әле яшьләр форумын Тәбрис Яруллин җитәкләгәндә шундый уңайлы формат безгә тәкъдим итеп, Айрат Фәйзрахманов ярдәмендә акыл фабрикасы шундый юнәлеш белем бирү воркшоплары уздыра башладык. Аны инде Казанда, Татарстанда башлап җибәрдек, регионнарга чыктык, шундый ук форматта Европа яшьләре форумы да узды. Һәм һәрбер акыл фабрикасы ул лекциялар, түгәрәк өстәлләр, мидауллары аңладык, шундый күп материал җыела. Һәм шушы акыл фабрикасында катнашучы кешеләр генә аны күрә һәм то есть жалко дип әйтимме инде шушындый актуаль бүгенге көндә чыккан информацияны үзебезнең анда 20 кеше арасында гына калдыру. Шуңа шушы форсат белән инде 2018 елда, 2019 елда ялгышмасам, Ачык университетка таба инде атладык. Аны башладык тарихтан. Тарих инде иң көчле нәрсә. Бүгенге көндә анда тарих, мәдәният, ихтисад, ораторлык, төрле финанс белемнәре, сүз сәнгате, дин белеме буенча төрле юнәлешләрдә бүгенге көндә 24 курс язылды. Һәм бу Ачык университетның мәгънәсе нәрсәдә? Мәсәлән, кешегә кирәк тарих белеме, ул экскурсовод дип әйтик. Ул бит инде хәзер бүгенге көндә 5 еллык академ дәресләр алырлык аның вакыты да юк. Һәрберсенең үз эше, гаиләсе,
теге төпле белем алуда инде ул мәктәптән соң гадәттә урын ала. Шуңа күрә академ ниндидер белемнәр алырга кешенең вакыты җитми. Шуңа күрә безнең әлеге курсларның да плюслары 10, мәсәлән, 10 дәрестән алып, анда 20 дәрескә кадәр төрле лекциялар бар, төрле модульләр. Шундый кыска вакыт эчендә син үзеңнең квалификацияңны, белемеңне күтәреп, шушы юнәлешләргә укып чыга аласың. Тел, балалар тәрбияләү, без һәрбер җирдә инде аны һаман сөйләп йөрибез. Мәсәлән, милли хәрәкәткә яңа килгән кешеләр, мәсәлән, яшьләр, кемгәдер 17, 18, 19, 20 яшь. Бер лекция белән генә, безнең чыгыш белән, яшьләр форумы презентациясе белән кешенең башына ниндидер күп мәгълүматны безнеңчә фикерләргә өйрәтеп булмый. Һәм һәр вакыт шул яңа килгән кешеләргә без менә шушы курсларны кимендә 3-4 белемне, үзегезнең квалификациягызны күтәреп, аннары әйдәгез безнең проектларга кушылыгыз дип шулай эшли башладык. Мәсәлән, ул заманча мәдәният булсын, бүгенге көндә нинди процесслар бара, теге Тукайның шүрәлесен генә мәктәптә укыган килеш, ниндидер бүгенге көндә безнең дулкында булып, шундый киң аудиторияны җәлеп итә алырлык яңа сулар белән проектлар ясавы җиңелрәк булсын өчен кешегә менә шу курсларны инде үзебездә тәкъдим итәбез. Мин шулкадәр сикереп сөйлим, фикерләремне, конечно, тутырып бетерә алмыйм. Командада кемнәр бар, Ленария? Бар командада. Аның командасы шулкадәр искиткеч. Менә безне һаман бераз тәнкыйтьлиләр дә инде. Яшьләр форумы проектный эшкә бик күп игътибарын юнәлтә дип. Мин уйлыйм, бүгенге көндә, демәк, проект эшләү значит, безнең иң яхшы килеп чыкканы. Һәм менә шушы ачык университетны менеджерлар буларак алып баралар 20, 21, 25, максимум 28 яшьлек яшьләр. Чөнки алар менә шушы соңгы ничә ел дәвамында проектлар ясарга өйрәнеп, монда бит инде ачык университетны алып бару, ул курсларны сөйләшү, кешеләрне табу. Һичшиксез курсларны билгеләгәндә без фикер алышабыз инде улырак кешеләр белән. Шул булсын Айрат Файзрахманов, анда Дамир абыйлар, төрле кешеләрдән мидавылларына тәҗрибәле кешеләрне кушабыз. Әмма ләкин менә шушы конкрет курсларны төшергәндә, анда 4-5 кеше. Айтишниклар һәм безнең яшьләр форумы хәрәкәтендә булган яшьләр. Шушы проектларны инде теге баштан алып, ахырга кадәр бөтен макетын язып, кешеләрне контрольдә тотып, лекцияларны төшереп, сайтка алар киреп җиткәнче, менә шундый яшь команда анда 4-5 кеше. Зөһрә Вилданова, бүгенге көндә ул хәзер Камал театрында эшли. Райнур Хасанов, ул безнең инде IT проектлар буенча һәр вакыт яшьләр форумының координаторы, ачык университет платформасында ул бүгенге көндә менә ребрендинглар ясап, яңа платформага чыгарды. Амил Нур, бүгенге көндә ул Голландиядә укый, шәһәр урбанистика юнәлеше буенча, шулай ук безнең актив егет. Мин һәм инде башкалар. Курсларны кемнәр булдыра, авторлар кемнәр? Авторлар нинди юнәлешкә карап, менә бүгенге көндә 24 курс чыкты. Һәм мәсәлән, әгәр дә безгә тарих кирәк икән, без сорашабыз, кем шушы анда Әлфәт абыйлар булсын, ул әдәбият. Һәм карарга тырышабыз инде кызык сөйли белгән, кызык фикерле кешеләрне шулай ук. Мин урынлы булырмы бу минем әйтү юкмы? Чөнки бу бит инде әзрәк научпоп ягына юнәлтелгән. Теге кешегә инде ялкыс да булырга тиеш түгел. В общем, төрле академ белем алган кешеләрдән алып, ниндидер тел хәрәкәтендә катнашкан кешеләргә кадәр.
Тематикаларына кем сайлый? Актуаль тема без һәр вакыт әдәбият һәм тел юнәлешен янәштә тотырга тырышабыз. Бүгенге көндә ул дәүләт программасы ярдәмендә чыгарыла. Башта инде үз көчебез белән башладык, хәзер аны дәүләт программасы ярдәм итә. Күпмегә инде ул дәвам итер. Бүгенге көндә ул әйтик дәүләт аның доноры. Әгәр дә без әлеге платформаны матур иттереп, то есть аудиториясын киңәйтеп, курсларны тагын да ничек әйтим, популярностен арттырсак, мин уйлыйм, ниндидер спонсорларны җәлеп итү форматына күчерү ягына таба без атлыйбыз. Рима, кем турында сорадың әле син соңгы сорау? Кемнәр сайлый дидем? Тематиканы кемнәр сайлый? Тел белән әдәбият һәр вакыт ул теге константа булып бара дип әйтик, бу ике юнәлеш. Бүгенге көндә актуаль булган, мәсәлән, анда график дизайн актуаль иде. Ничәдер ел элек без шул темага төшердек татар телендә. Анда финанс грамоталык ничектер популяр булып китте. Бөтенесе дә курслар, инвестициялар ясый башлады. Һәм татарның бит инде сезнең курсларыгыз, мәсәлән, финанслык грамоталыгы буенча нәрсәдән аерыла дип сорыйлар. Любой курсны YouTube'та кабызып карый аласыз. Нигә без ачык университетка килергә тиеш? Чөнки татарда ул бераз гына башкача тәрбияле һәм тәрбия һәм акчага да мин уйлыйм, караш безнең бераз үзенчәлекле. Әйтик, бу шелковый путларны инде көлеп кенә әйтәм. Шуңа күрә без менә шушы татар менталитетын истә тотып та һәм шулай да шикләнмичә үзебезнең менталитет белән гомумән дөнья күләм киңлектә шундый лекцияларны чыгарга тырыштык. Аннары шундый сорау, курслар ничек төзелгән? Анда интерактив бармы, менторлар бармы? Бер курс күпме дәвам итә һәм ничек сертификат алырга? Бу онлайн университет, любой другой дип әйтик, университет шикелле, анда лекторий форматлары бар, тест форматлары. Әгәр дә һәрбер модульны юнәлешкә кагылган тыңлап бетергәннән соң, сиңа алдагы лекция ачылмый, мәсәлән. Син бер лекцияны язып, икенче лекцияга күчә аласың, автомат рәвешендә син үзеңә киләсе адымнарны ача барасың инде. Бу теге һәрбер кеше һәрбер лекцияны инде укысын, итсен өчен. Тестлар узып, аннары ул бөтен нәрсә онлайн форматта, ничектер кеше белән анда имтиханнар алу форматы юк. Һәрбер кеше үзлектә, тет-а-тет, бөтен белән берлектә, аннары инде заявка калдырып, без министрлык белән бердәмлектә, бу тегендидер рәхмәт хаты алу түгел, бу квалификациялы сертификат, аның номерлары бар, ул базада кертелгән кәгазьләр. Шуңа күрә, әгәр дә инде укытучылыкка барганда да сез, мәсәлән, шушы сертификатны күрсәтә аласыз. Сезнең анда 10 сәгатьлек дәресләрегез бар икәнлеге турында. Бу мәгариф министрлыгы, һәм бу сертификатны кайда кулланырга була? Нинди проектларда эштә, шәхси үсеш өчен? Беренчедән кәгазьләр булуы бит инде теге модна булып киттеме? Кемдә күбрәк курс, шул яхшырак. Шулай да хәзер миңа калса ул яшьләр шулай бик тиз ниндидер һөнәргә өйрәнә. Һәм без әгәр дә бераз шундый читкә чыгып китеп сөйләсәм, әле пандемия заманына кадәр VUCA дөньяда аны информацион дөнья дип атыйлар иде. Шушы киңлектә яшәдек соңгы 30-40 ел. Тиз информация килеп җитә, үзгәрә. Һәр менә пандемиядан соң бани мир дөньясына без тукталдык. Бу инглиз теленнән алынган аббревиатуралар, то есть нелинейный,
непостоянный, переменчивый мир. Мин нәрсә өчен моны әйтәм, бүгенге көндә ул 5 ел буе каядыр, бәлки синең шул кәгазь өчен утырган онлайн бөтенсе дә эшли. Миңа калса иң күбе монда белемнең объемный булуы һәм бик кыска вакыт эчендә үзеңә шул кадәр, бу бит инде рефлексия аша узган белем. Мәсәлән, без аны шулай ук кемдер аңа килгән, кемдер үзенең тәҗрибәсендә, мәсәлән, тел университетыннан, тарих университетыннан шулай ук укытучылар бүгенге көндә информация кайсысы актуаль, кайсы актуаль түгел. Менә чөнки методикаларны үзгәртүе университетта бу җиңел эш түгел. Бу безнең ачык университет. Шуңа күрә аның защиталар узып, ФГОслар аша кергән информация түгел. Монда безнең әйтик бар место для маневра дип әйтим инде. Шуңа күрә нәкъ менә заманча белем алуга туры килгән, миңа калса, шу курслар. Нәрсә өчен алар кирәк инде? Менә шушы 3 ай шушы курсларны узуга багышласаң, миңа калса кеше үзенең, менә мин социаль мобильность дигән сүзне шуңа алган идем. Ул бер социаль төркемнән башка төркемгә күчә алу дигән сүз. Бу кругозорны бик кешенең киңәйтү һәм карашын үзгәртү. Һәм без соңгы 10-15 ел дәвамында килгән ниндидер ачыклаган процессларга 3 ай эчендә килеп җитә алу. Чөнки безнең бар иде кайдадыр бәлки хаталар, кайдадыр импровизациялар, кайдадыр эзләнүләр, монда инде бу рефлексия аша чыгарылган һәм табылган, һәм бар иде, мин может бераз аңлашылмый сөйлим, яңа татар төшенчәсе. Нәкъ яңа татар кешесенә әйтик, менә роботка данные, если загрузить, миңа калса менә шушы курсларны узып, ул иң кирәкле мәгълүматлы татар була. Безнең монда айтишниклар бар, без киләсе ниләрнең берсен, конференцияларның берсен ясалма интеллектка багышларга теләгән идек. Беренче булып бу ясалма интеллектны ачык университетка укырга кертеп җибәрергә кирәктер. Безнең монда сораулар бәйгесе дияргә була. Менә хәзер авыр сораулар буенча Фәрхәт җиңәрме, мин җиңәрме карарбыз. Фәрхәт сорый: милләт һәм милли тусовка белән кызыксынмаган кешеләрне үзенә ничек җәлеп итә ачык университет? Мондый максаты бармы дип сорый. Рәхмәт, Фәрхәт. Хәзер уйлап җавап бирәм. Миңа уйламыйча җавап бирде дә. Фәрхәткә килеп җиткәч җавап бирә кирәк. Мин уйлыйм, примерларны, үрнәкләрне, менә үзем аша кемнәргә тәкъдим иткәнем бар һәм без һаман инде аны аудиториясы киң булмаса да, шул кадәр бәрәкәтле аудитория һәм благодарный аудитория дип әйтәсем килә. Менә кайдадыр массова ниндидер чаралар оештырасың, әйме, сине анда ишетә минимум 1000 кеше. Кайдадыр менә шушы бер кеше һәм ул бер кешенең сыйфаты әйтеп бетергесез. Һәм менә аудиторияга килгәндә ничек җәлеп итәргә? Монда бит инде бернинди дә милләтчелек юк, монда белем генә, Фәрхәт. Менә оратор буласың килә икән, тотасың да ораторлык осталыгын узасың. Юк, ул сорый, ничек җәлеп итә? Җәлеп итәргә максаты бармы шундый ачык университетның? Ул күбрәк маркетинг турында аңламыйча. Менә безнең маркетинг буенча без әзрәк авыррак, әгәр дә кемдер безгә ярдәм итә ала икән, без үзебезнең командага сезне җәлеп итәргә әзер. Чөнки ул шундый тәмле дип әйтик, һәм шундый мәгънәле платформа, һәм аны шундый аз кеше белә. Шуңа күрә аның максаты җәлеп итү бөтенесендә.
Ну, менә соңгы әйтик, әйдәгез, үрнәк, бер атна элек. Мин татарча сөйләшәмгә, бик теләп, менә шушы сәхнәгә чыгыш ясарга бик телим дип килде безгә монда офиска Анастасия Макарова. Мин уйладым инде, әйтәм, аха, бу Крәшин татарыдыр инде. Ну, яхшы, татарча язышабыз, WhatsApp'та миңа яза, хәрефләре, хәрефе, татарча клавиатуралы. Ну, все прекрасно. Думаю, Анастасия Макарова, окей, таныш түгелмен. Мин җырчы ди, матур итеп татарча язышабыз. Аннары монда килде, ул Татарстанның Дидер районынан рус кызы. Аның әтисе дә, анасы да, әбисе дә, бабасы да, аның кушылган каннары юк. Бу рус кызы. Атнасына бер тапкыр, бу татар теленә килгән бизнес өчен. Һәм мин моңа тоже шатландым. Аны кемдер татар телендә акча эшли ала икән, теге ак җәймә, ак юллар, пожалуйста дигәндәй. Шулай итеп, бу кыз инде сәхнәгә чыкты, ихласлылыгы белән мине, конечно, инде бик шундый миңа ошады. Һәм шулай ук заманч безнең әгәр дә сәхнәдә чыгыш ясыйсың килә икән, сиңа кызык безнең хәрәкәт, стиль активисты буларак бит инде үзен заявляет дигәндәй, татарча үзенең страницаларын алып бара, менә рус кызы абсолютно. Менә шушы ачык университетта заманча татар мәдәниятен узырга мин аңа тәкъдим иттем. Ул миңа скриннарын җибәрде WhatsApp'та, уза башлаган. Нәрсә өчен мин моны сөйли башладым әле? Менә любой, ул бит инде милли җанлы кыз түгел, ул Анастасия Макарова. Һәм ул безнең хәрәкәттә буласы килә, теге ничектер дөрес, заманча, шушы сәхнә печән базарларында чыгыш ясыйсы килә, фәлән тегән, мин татарча сөйләшәм, бу буласым килә ди. Күп ишеткәнем бар, күргәнем бар. Менә бу димәк милли генә яшьләр өчен түгел, бу аның аудиториясы шиксез. Ой, озак җавап бирдем, гафу итегез. Так, һәм татарлар булмаганнар күпме катнаша ди. Анастасия Макаровадан башка укучылар бармы, антистатистика бармы? Менә статистиканы без чыгарырбыз, әле сайтның, платформаның яңартылганнан соң Райнур цифрларын чыгармаган. Мин уйлыйм, Универ.татар шундай фишкаларын язып чыгарырбыз. Мин теге хәзер уйлап әйтеп тормыйм. Бу кызык аудиториясы күпме икән, мин аны үземә язып алам бу сорауны. Ярый. Бик шәп, Универ.татар сылтамасын куям. Шундай бер кызык күзәтү яз булганга микән, яки шундай бер нигә җитәбезме? Этапка җитәбезме проектлар үсешендә? Бик күп проектлар үзләренең сайтларын яңарта. Менә Айнурдан ишеттем ул сүзне, Белемрудан ишеттем ул сүзне, безнең Скайтат яңарта, Универ.татар яңарта, сайтлар яңара. Бу минемчә бик шәп күренеш, чөнки проектлар яши дигән сүз. Линария, рәхмәт сиңа, бик зур. Сораулар биреп бетердек ахыры.